Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Яңа Гасыр kanalında Tatarlar tapşırığı үз эшен башлап җибәрә. Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышындагы яңалыклар белән бу атна дәвамында сезне мин Инсаф Абдулла таныштырырмын. Бүген безнең чыгарылышта Бөтен дөнья татар конгрессы Владимир шәһәрендә. Ышанып, яшьләргә ышанып яшәбез. Кеше дә үскәндә үстерергә кирәк. 20 яшьтә уенда үскән кеше. Урыслашса, димәк урыслашкан. Теләмәсәк, хәзер барча опытларга кирәк. Казакстанда Гайнан Курмашны искә алдылар. Анарга быел 27 февральдә 105 ел тула. Муса Җәлил белән бергә төрмәдә вафат булган. Җылак фильмын Галиәскәр Камал театрында тәкъдим иттеләр. Дөрес әйткән вакытта монда фильмда инде бер татар кешесенең язмышы аркылы милләтнең язмышы салынган. Тапшыру ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Сүзебез әле моңа кадәр Татарстанда андый сәнгатьнең булмаган түре. Татарстанда телевидение оешу тарихына багышланган сәхифә булыр. Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шурасы җитәкчелегенең федераль бүлектәрдә татар оешмалары белән еллык очрашулары дәвам итә. Уфа, Петропавловск, Камчатский, Владикавказ, Екатеринбург, Волгоград, Кемерово, Санкт-Петербург шәһәрләрендә шундый фикер алышулар үтте инде. Бүген сезне Владимир каласына чакырабыз. Үзәк федераль бүлгесенә кергән татар оешмалары җыелышы нәкъ биредә узды. Теманың дәвамы үз хәбәрчеләребез видео язмасында. Федераль бүлгеләрдәге очрашулар өчен төбәкләр юктан гына сайланмый, җирле оешмаларның активлыгы нәтиҗәле эш күрсәтүеннән чыгып билгеләнә. Владимир өлкәсе шундыйлардан бүген биредә 7,5 милләттәшебез гомер кичерә. 2000 елда Бәхет татар милли мәдәни үзәге оеша, 2012 елда Владимир өлкәсендә татар мөхтәрияте ачыла. Инде 8 ел дәвамында Мөкаддәс Мортазин аның рәисе булып тора. Ул Владимирда туып үскән 3нче буын вәкиле. Милли тормышка көтмәгәндә кирип китә һәм бүген төбәктәге иң уңышлы эшләүче җитәкчеләрнең берсе. 18 яшьтә Шокардалар татар яшьләре җыелышына. Андан кетен тутырып калдырдым. Минемчә ярты елдан соң шалтырата бер кыз, безнең беренче рәисебез Казанга 3нче Бөтен дөнья татар конгрессының съездына чакыра. 2002 елда. Барып кайттым. 200 татарча белеп, кайткач инде бар бит конгрессның җыелышы җыеннары рухандыра. Алай булгач язып куйым, сезнең белән исәнләшеп. Шул кадәр рухландым, телне өйрәнәсе килү теләгем артты һәм 2003 елда татар теле курсларын оештырып җибәрдек, ди Мөкаддәс Мортазин. 2005 елда татар яшьләрен җыялар, яшьләрне таныштыру, кавыштыру эшен башлыйлар. Татар гаиләләре барлыкка килә. Татар гаиләләре тагын бер яңа проектка идея бирә. 12 елда балаларыбыз туа башлады. 13 елда яңа проект, пилотный проект ачтык. Муниципаль балалар башчысы базасында Кыскалы Катылы татар милли компонентлы төркеме ачтык. Мөкаддәс Мортазин үзенең үрнәгендә менә бу татар оешмасының чыннан да үсештә икәнлеген растлый алды һәм дәлили алды. Һәм иң мөһиме бу милли хәрәкәткә татар яшьләрен тарта алды. Һәм гомумән милләт эшенә һәм милләт язмышына битараф булмаулары һәм бу хәрәкәттә бер йодрык булып тупланулары әлбәттә бу татар оешмасын үсеше тәкъмин итә. Бүген Владимир өлкәсендә 28 милли иҗтимагый берләшмә теркәлгән. Шуларның иң активы татар милли мәдәни мөхтәрияте. Татар мөхтәрияте вәкилләре губернатор каршындагы милләтара һәм динара мөнәсәбәтләр һәм өлкә милләтара комиссиясе составларына да кертелгәннәр. Биредә хакимият татарлар белән яхшы таныш. Правительство региона своей стороны поддерживает инициативы. Төбәк хөкүмәте татар иҗтимагый оешмасының эшчәнлеген куәтле, иҗади проектлары өлкә бюджетыннан ел саен субсидияләр ала. Узган ел иҗтимагый оешманың яшьләр эшләгән проекты шулай ук төбәк хөкүмәте ярдәменә ия булды. Төбәктә даими рәвештә татар халкының гореф-гадәте, милли мәдәнияте белән таныштыра торган чаралар уза. Быел Сабантуй бәйрәме Владимирда 23нче тапкыр үткәреләчәк. Узган ел бу бәйрәмдә 4000-нан артык кеше катнашкан иде. 2012 елдан Владимирда татар мәдәнияте көннәре уза. Мирас бию коллективлары уңышлы эшли. Гомумән алганда Владимир татарлары уздырган чараларда һәр ел саен 5000-нан артык кеше катнаша.
Инде төбәкләрдән килгән милләттәшләребез белән әңгәмәгә күчик. Узган елга нәтиҗәләр ясап, киләчәккә планнары, борчыган сораулары белән уртаклаш. Хәзер без Иваново мәчете тирәсендә үзәк милли мәдәни үзәкне шул инде сүз барабыз. Бинасы әзер. Шунда безнең исәбебез музей ачарга әле. Чөнки бездә хәзерге бу археолог кем бездә хәзер ул эшли. Травкин, Павел Травкин, ул әйтә, без таптык Иваново өлкәсендә, безнең анда Волга биттеге, Идел буе. Анда табылды 12-нче гасыр вакытында татарлар яшәгән ди анда. Казанаклар шул күрсәтә. Проблемага килгәндә таралып яшибез. Татарларны җыю авыр, милләттәшләребезнең кимүе дә күзәтелә, ди мөхтәрият җитәкчесе. Кызганычка каршы бик Татарстан кими, әле кими дә түгел, ул биттеге татар әйткән кеше татар телен оныта. Без хатırышабыз инде уйлыйбыз, нинди юлларын шул кызыксындырырга татар телен өйрәнсеннәр дип, яки ул инде сабан туйларда үткәрелә, концертларда үткәрелә, татар теле дәресләрендә үткәрелә. Мин хәзер инде башладым, гарәп телендә укытам, иске татар телендә шундай бер кызыксындыру дигәндән юлларын эзлибез. Ярославль өлкәсендә милләттәшләребезнең саны 5000-гә якын. Проблемалар татар телендә өйдә сөйләшмәү. Кушыл катнашкан никахлар, яшь балаларны укыту өчен ачтык якшәмбе мәктәбе, төрле чараларда катнашабыз, оештырабыз. 2024 ел Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шурасы тарафыннан шәхесләр елы дип игълан ителде. Россиядә быел гаилә елы. Бу ике тема кисешә. Безгә һәр гаиләдәге һәр татар шәхесе турында сөйләргә, яшьләрне таныштырырга, милли горурлык хисе тәрбияләргә кирәк, диде очрашу азагында Данис Шакиров. Үзәк федераль бүлгесе оешмаларының җыелышы Владимир өлкәсе һәм Татарстан артистларының концерт программасы белән дәвам итте. Шулай ук милләттәшләребезнең Бөтен дөнья татар конгрессының татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләре өчен медальләре, мактау грамоталары белән бүләкләделәр. Чара туган тел җыры белән тәмамланды. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, татарлар, Владимир шәһәре. Федераль бүлгеләрдә татар оешмалар җитәкчеләр белән очрашулар дәвам итә. Киләсе сәяхәтләр Пенза, Ульяновск өлкәләрендә узачак. Бу көннәрдә Көнбатыш Казакстан татарлары Гайнан Кырмаш истәлегенә хөрмәт күрсәттеләр. Якташларының туына 105 ел тулуга багышланган түгәрәк өстәл кысаларында Актуба өлкәсе шатлык татар башкорт үзәк активистлары, тарихчылар, туган якны өйрәнүчеләр, шулай ук Идел Урал вермахтының Идел татар легионы яшерен оешмасы җитәкчесе һәм катнашучысының туганнары чыгыш ясады. Чарага Әдилә Төхбатова да кушылды. Белешмәләрдә Гайнан Нури улы Кормашев 1919 елны 27 февралендә Казакстанның Актуба өлкәсе Новоалексеевка бистәсендә туган дип язылган. Аның әти-әнисе Мари Элның Бәрәңге районы Куян авылыннан. Гайнан гаилә Казакстанга күчеп киткәч туган. Кайбер чыгыныкларда шул исәптән авыл халкы фикеренчә Гайнан Куянда туган. Гаилә ул тугач күченеп киткән дип язылган. Әмма Актуба халкы өчен ул мәңгегә аларның якташы булып калачак һәм якташларының Кызыл армия легендар сугышчысының якты исемен кайтару бүгенге очрашуның төп мәсьәләсе булды. Бу түгәрәк өстәлгә катнаштылар Казаннан, Астанадан, Уральскидан, Кызылордадан, Хабда районыннан кунаклар катнаштылар. Нәрсә турында сөйләштегез? Гайнан Курмаш безнең җирләшебез. Анарга быел 27 февральдә 105 ел тула. Муса Җәлил белән бергә төрмәдә вафат булган. Бик әйбәтләп укуларда düşündürev, hayda nişek, neydi yılgalar var, neydi taşular var, şuları bersini aybetlep düşündürev. Бүгенге конференциядә катнашучылар Гайнанның балачагын, аның укытучы булуын, шулай ук Актүбәдәге беренче татар мәктәбе директоры булып эшләвен искә төшерделәр. Әлбәттә, конференция барышында аның Идел Урал легионының яшерен оешмасындагы эшчәнлеге турында иң зур игътибар бирелде. Әйтергә кирәк, Актүбә өлкәсе халкы мәгълүматны бертөкләп җыеп, Кормашевның исемен үз җирле геройлары белән бер рәттән торгызырга тырыша.
Қабда батырлардың жері. Кобда җире Бөек Ватан сугышына чакырылган 8 геройның туган урыны. Аларның берсе Гайнан Кормашев. Һәм ул белән бергә утырган лицензия төрмәсеннән безнең якташыбызны Акпераковны азат итү без өчен Гайнан Кормашевның батырлыкларының берсе. Бәрі бір лицензия төрмәсендә булган икән. 1990 елда Гайнан Кормашевка беренче дәрәҗәдә Ватан сугышы ордены бирелә. Бүген ул Гайнан Кормашевның кече сеңлесе Донияның кызы белән саклана. Вот это орден уже посмертно. Әнием бу орден алганда аның хисләре бик катлаулы иде. Бер яктан абыйсы өчен зур горурлык, икенче яктан ул якын кешесен югалтуның авыр хисләрен кичергән. Бүгенге чарада әниемнең абые турында бик күп яхшы сүзләр яңгырады һәм мин аның тормышыннан күп яңа тәфсилләр белдем. Очень много подробностей я узнала. Утырыш барышында шулай ук фронтовик турында видеорядлар, Гайнан Кормашев һәм аның иптәш подпольщикларының тормышы һәм батырлыгы турында төрле еллардагы китаплар һәм газета мәкаләләре күрсәтелде. Гайнан Кормашев төн төрмә. Төн төрмә тирән тынлык. Бар тавыш юк бүлмә эчендә. Тик тыштагы төнге часовойның аяк тавышы гына ишетелә. Моннан тыш Гайнан Кормашев исемен йөрткән җирле татар-башкорт мәктәбе укытучылары һәм укучылары ватандашының соңгы мизгелләрен искә төшерделәр. Буларның барысы да безгә тере киләчәк буынырга кирәк һәм без Гайнан һәм аның иптәшләренең фидакар батырлыгы белән белергә һәм горурланырга тиешбез, дип билгеләп үтте чарага катнашкан яшьләр. Гайнан Кормаш безнең милләтебезнең, илебезнең бөек каһарманы. Безнең якшәмбе татар-башкорт мәктәбе уша Гайнан Кормашның исемен йөртә. Без дәресләрдә аны искә төшереп, аның шагыйрьләрен укырга бик яратабыз. Без Гайнан Кормашны горур тотабыз. Шунысы куанычлы, Гайнан Кормашев исеме халык телендә, хәтерендә һәм аңында әле дә саклана. Әдилә Төхбәтова, Бауырҗан Кажаканов, Татарлар, Актүбә шәһәре, Казакстан. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Җылак фильмын Галиәскәр Камал театрында тәкъдим иттеләр. Дөрес әйткән вакытта монда фильмда инде бер татар кешесенең язмыш аркылы милләтнең язмышы салынган. Тапшыру ахырында тарихи кадр сәхифәсе. Сүзебез әле моңа кадәр Татарстанда андый сәнгатьнең булмаган түре. Татарстанда телевидение оешу тарихына багышланган сәхифә булыр. Кеше бит фәкать үләр алдыннан тормышта нәрсә эшләргә кирәк булганлыгын аңлый. Мин исән чакта үзем турында үзем сөйләп калдырам әле дип сүз биргән идем. Күренекле артист Әсәр Шакировка багышланган Җылак фильмы әнә шундый монолог белән башлана. Дөрестән дә фильмда аның Россия һәм Татарстан Республикасының халык артисты булып җитешүе, уйланулары һәм гомумән бер кешенең гомер юлы аша милләт язмышын күрсәтү урын алган. Җылак фильмын киң тамашачыга Галиәскәр Камал театрында тәкъдим иттеләр. Чарада Эльвира Хөснетдинова да бар иде. Җылак фильмын тәкъдим итү кичәсе Галиәскәр Камал театрында узуы бер дә юкка түгел. Нәкъ менә биредә әлеге фильмны төшерү идеясы барлыкка килә. Бу Әсгар Шакировның 80 яшьлек юбилей кичәсендә була. Ата монологын сөйли ул һәм әлеге монолог бу фильмны төшерергә этәргеч була. Моңарчы Җылак фильмын аны төшерүдә катнашучыларга һәм кино өлкәсендә эшләүчеләргә тәкъдим иткәннәр иде. Бу юлы чарага театр артистлары, кайбер җәмәгать эшлеклеләре килде. Бөтендөнья татар конгрессы күренекле артист Әсгар Шакировны 22 февральдә узган туган көне белән котлады. Менә бүгенге көн татар милләтенең шәхесләре, гомерләрен милләткә хезмәт итүгә багышлаган шәхесләр кемнәр дигән вакытта, әлбәттә театр сәнгате, театр дөньясы дигән вакытта ул Әсгар абый Шакиров. Мин гади генә кеше көлдерергә, җылтырга, туктатырга, фәлән итәргә, ташта, фәлән итәргә дигән фикер белән яшәгән кеше булмадым. Мин вафшан кеше булмадым. Мин тапмадым үземә җан кызыгы. Әсгар Шакиров гади генә артист түгел, ул милли җанлы кеше. Аның шәхесен белгәннәр өчен фильм аерым бер мәгънәгә күтәрелә. Бик күп уйландыра торган һәм җитди әйбер эшләгәннәр. Мин инде Әсгар абыйның үзен дә яхшы белгәчтен, теге аның жан ашысы белән яшәде, иҗат итте һәм фильмда шуның шәхесне күрсәтә алган. Шунысы миңа ошады. Мин гел яшәгән кешеләр белән кешеләрне эшләдем. Мәдәм бу кешеләр бераз жәлләсеннәр инде, бу кешеләр дә көчле дип, ант итсеннәр дип
Миндә җылап төшемәл дигән фикер булды. Анда сүздә юк. Шуңа күрә алмазган җылак дип эшләде дә. Ләкин икенче мәгънәсендән дә миңа әйттерәләр, шушы дөньяның авырлыгыннан син шулай кабул итмәдең. Биредә Әсхәр Шакиров тормышындагы кайбер әһәмиятле вакыйгалар сурәтләнә. Әйтик, ул кечкенә вакытта авылга кино күрсәтүчеләр килә һәм ул анда керү өчен тавык йомыркасы белән түли. Әсхәрнең әнисен соңгы юлга озатырга кайтуы, әтисе авырганда аны азнакайда табибларга йөртүе, үлеп киткәч спектакльдә мәшгуль булып аны озата алмавы. Булар барысы да аның биографиясеннән. Шулар арасында бер вакыйга аерым игътибарга лаек. Әсхәр Шакиров белән Нәҗибә Ихсанованың авылдан китеп, башта Казанга килүе, аннан Мәскәүгә театр училищесына керүе. Булды бит әле анда яңгыр белән. Без күпер астында Әсхәр белән утырдык яңгыр астында укырга барган вакытта, ул көнне кояш кыздырды. Ямман каты кояш кыздырды. Һәм дә инде алмаза булар аны белә торып, ләйкеләр белән су алып килдиләр, җылы су һәм безнең үскә сиптеләр. Без имештер чыланган яңгырдан соң. Итеп торам, кояш кыздыру сәбәпле без кибәбез, ләйкедәге сулар бетеп бара. Һәм каяндыр шишмә таптылар. Шуны салкын сулар белән коенып, дир килеп, шулай батып, пычракларга батып, шулай кызык итеп төшерде. Әсхәр Шакиров туып үскән Яңа Ташлыяр, ягъни элеккечә әйтсәк, Буклы авылы хәзер инде юк. Фильм Татарстанның Кукмара, Мамадыш, Минзәлә, Арча районнарында, Казанда күп сәхнәләре Камал театры бинасында төшерелә. Авторлары аны псевдодокументаль дип атый. Монологлар төрле вакыйгаларны сурәтләүгә тереп бирелгән. Ахырдан Әсхәр Шакировның милләт турында уйлары куелган. Бер тамашачы да битараф калмады. Фильм булды бик хисле. Ара дәврендә бер тапкыр җибәрә яздым, шундай урыннар бар. Дөрес әйткән вакытта, монда фильмда инде бер татар кешесенең язмыш аркылы милләтнең язмышы салынган. Шуңа күрә ул бик гыйбрәтле. Минемчә, беренче чиратта кирәк яшьләргә, әмма өлкән яшьтәге кешеләргә дә карарга кирәк булды. Безгә менә Аллаһ Тәгалә биргән шундый авыр тормыш. Ләкин мен шуны әйтә алам, татар алай гына бетмәй. Чөнки безнең бик тирән тамырлар бар. Бик борынгы мәдәният бар. Мен уйлыйм, авыр заманнар үткәннән соң татар яңадан калкачак дип. Стиллык куйдылар анда Әсхәр абыйларның авылына, урынына. Менә шу Нәҗибә Павловскийның авылы урынына. Шунда күргәч мин хәзер, менә бу киноны караганда минем шушы авыл тора гел. Менә үз аңымда тора һәм күзем карашымда. Һәм ул бик күп безнең зур шәхесләребезнең фаҗигасы. Ул менә шушы әйбер. Әсхәр абыйның авыру менә шушында тегени. Күңелендә ул борчу, менә ул иҗатына да чыга, тормыш көнкүрешенә дә. Бик күңелгә үтеп, күңелдәге кылларны селкетә торган кино булып чыккан. Әсхәр абый үзе турында сөйләгән вакыйгалы биографиясе күз алдымнан үтте. Мин аны белсәм дә, монда инде кино итеп төшергәч, бигрәк тә яртысыннан башлап җылап утырды. Артист кешенең дә шундый гади, күңелле булуын күрдем мин анда инде. Кайгыртуын үзенең милләте өчен, үзенең татар теле өчен, үзенең халкы өчен. Безгә инде хәзер яшьләргә нәрсә кала? Шушы татар телен, милләтен үстерү, ул хәзер безнең өстебездә. Алла бирсә, бүгеннән бит без тарата башлыйбыз әлеге фильмны һәм дә Мәскәү фильмнары сыман, мәсәлән, анда 2 атна гына бармыйчак, инде ул 3-4 айга сузылачак. Ни дигәндә, безнең инде төрледән төрле регионнарны барлап чыгасыбыз килә. Ул менә безнең әлегә күзаллау буенча 30лап регион. Әлеге төбәкләрдә татар күпләп яшәгән һәр авылга керергә, милләттәшләребезнең һәрберсенә бу фильмны җиткерергә планлаштырыла. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Дөрес, киләчәккә атлаганда аның узганын барлау мәслихәт. Яңа гасыр каналында төрле елларда эфирда узган тапшырулар, дикторлар хакында хатирәләребезне барлауны дәвам иттерәбез. Сүз тарихи кадр сәхифәсендә татар телевидениесына 60 ел тугры хезмәт итүче хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллинга. Бүген ул шәхси архивыннан нинди кызыклы мәгълүматлар җиткерер икән. Хәзер белербез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бүгенге көндә яшьләр өчен теләсә кайсы шәһәрнең телевидениесын, теләсә кайсы төймәгә басып карау мөмкинлеге булган вакытта, ничектер кайчандыр республикада татарча сөйләүче бердән-бер радио булган. Аннан соң
Бірден бір сөйләүче Татарстанда телевидениеде ұйышқан деп сөйлей башласаң, ғажапланырга мөмкин. Ғажаплансындар. Вакыт тиз уза. Менә быел 2024 елның ноябрендә Татарстан телевидение студиясы ұйышуға 65 ел тула. 1 ноябрь 1959 ел. Киләчәктә менә шушы датаны гына истә тотыйк. Бүген сүзем Татарстанда телевидениене башлап оештыручылар. Менә шул беренчеләрнең берсе Гали абый Хусейнов, Гали Карим улы Хусейнов турында. Аның хезмәтен телевидениеда башлаучы, телевидениеда режиссерлар мәктәбен оештыручы, күпме шәкертләр тәрбияләп соңгы елларда алар уңышлы эшләгән. Менә шундый күренекле шәхес. Гали абый Яшел Үзән районының Күгәй авылында 1919 елда туган. Укытучы, хисапчы булып эшләгән. Аннан 1938 елда Татар академия театр каршындагы студия тәмамлый. Хәрби хезмәттә пехота училищесыннан соң Сталинград сугышында катнаша. Билгеле, каты яраланып шактый госпитальләрдә сәламәтләнә. Аннан соң инде хәрби хезмәтен дәвам иттерергә мөмкин булмый. Шуннан соң да үзенең күңелендәге төп хыялына ирешү өчен башлый. Ул 1949 елда Мәскәүдә Луначарский исемендәге театр сәнгате институтының татар студиясын тәмамлый. Аннан соң 1949-1952 елларда ул Казан яшьләре театры татар труппасында, аннан Татар академия театрында да эшли. Читтән торып Казан дәүләт педагогия институтын тәмамлый. Аннан соң инде аның хезмәте радиода, аннан телевидениедә башлана. Менә бер караганда әле ул вакытта бит техник мөмкинлекләр чикле. Бүгенге иркенләп тиген эшләдем, моны телим, моны эшлим, тиген эшлим дип тә әйтеп булмый. Шул вакытта да күпме әдәби әсәрләр нигезендә күпме телевизион постановкалар куйды. Әпсәләмов әсәре буенча да, Шәйхи Маннур әсәре буенча да, Анам кыры, Шыңгыз Айтматов әсәре буенча да. Менә кыскача гына шушылай төгәлләп, әле аның турында киләчәктә сөйләр сүзләр шактый. Татар халкы гомер-гомергә көчле булган, бирешмәгән, берләшкән, кыйбласын югалтмаган. Рухыбыз нык булсын, милләттәшләребез. Исәнлектә очрашырга язсын. Сау булыгыз.